Biz ise hürmetli radyo dinləyicilər, alda aytilgancha sizning ig'tiborga Aydar Halimning Üç oyaqlı ot asari bo'yicha ishlangan monospektakl taqdim etamiz. Asarni sizning ig'tiborga taqdim etar oldindan so'zni avtorga beramiz. Повесть белән таныша алмаган милләттәшләремә бераз аңлатып китәргә кирәктер. Әсәрдә сүз нәрсә турында бара? Ул нинди вакыйгага нигезләнгән? 50нче еллар башындагы татар авылы. Ямле җәй көннәре. 12 яшьлек Кабир әнисе Сония белән колхоз җитәкчеләреннән авырлык белән сорап алынган Бамбук исемле бияне җигеп, 50 чакрым ераклыктагы авылга әнисенең апасы Зөлхиҗҗә бисенә кунакка бара. Әмма бу сәяхәт бик күңелсез тәмамлана. Килгән төнне үк ат ябылган абзарга бүре төшә һәм бүре белән алышта Бамбук аягын бик нык җәрәхәтли. Кара кайгыга төшкән ана белән сабый җәяүләп үз авылларына кайтып китәләр. Кайчандыр 30нчы елларда кулак итеп куылган әти-әнисенең халык дошманы исемен күтәргән Сония ат кадәр атны сафтан чыгаруда гаепләнә һәм кулга алына. Гәрлеге килгән малай бу вакыйгага бер айга якын вакыт үткәч, атның исән аман булганлыгын җитәкчеләр алдында раслау өчен кеше акылы шаммаслык адымга бара. 50 чакрым араны җәяү үтеп, 3 аяклы ат, ягъни шатан бия Бамбукны төрле авыллар аша, мең газап, мең хәерсезлекләр аша туган авылына алып кайта. Әмма Буаз биянең язмышы тагын да аянычлы тәмамлана. Бу хакта инде радио тыңлаучылар безнең икенче тапшыруыбызда ишетерләр. Ат, аргамак, байтал, бурлы бия. Төрки халыкларда, бигрәк тә татар халкында ат, аргамак изге төшенчә. Ир-ат дигән атама башка бер генә халыкта да юк шикелле. Повестьта үткәрелгән фәлсәфи фикер нәкъ әнә шул ирне аттан, аттан ирне аерырга тырышучы кара көчләр белән аяусыз көрәшне сурәтли. Бу кара көчләр гасырлар буе татар кешесен ирне аттан мәхрум итүдә шактый уңышка ирештеләр һәм 20нче гасырның уртасында, ягъни 50нче елларда, 60нчы елларда ирне аттан тамам аеруга ирештеләр. Бүген кичергән кыйнлыкларыбыз, авыл кичергән кыйнлыклар, милләтсезлек, ватансызлыгыбыз һәм динсезлегебез нәкъ әнә шул ир-ат аерымлыгыннан килеп чыккан бәлаләрдер дип уйлыйм мин. Ир белән атны яңадан табыштырырга, кавыштырырга кирәк иде. Тизрәк кавыштырырга кирәк иде. Бу якты көчләрнең җиңүенә безнең мөстәкыйльлегебезгә китерәчәк. Автор әйтергә теләгән фикер менә шулдыр. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Әйдәгез тапшыруны тыңлыйк. Ниһаять, алар имәнлек үрләрен яулау өчен һөҗүм башлады. Үрнең беренчесе урманнарның ике як кысымыннан кутыла алмыйча, сөзәк кенә күтәрелә дә, талчыккан юлчыга бераз гына булса да хәл алырга мөмкинлек биргәч, уйсулыктан тагын да текә, хәл иткеч үргә әйләнә. Урман исә юлны тәгәрмәч изенә кадәр кысрыклый, урны белән муенына элмәк салып, бөтенләй бумакчы иткәндәй күренә. Байталның көршеккә терәлгәне инде көн кебек ачык. Гүя ул үзенең сабый чагына кайткан. Яңа гына туякланган колын буыннары тота алмагач, инәсенең җиленә борынын төртеп, имчәген каба да, үзенә тотыныр тотка басып торырлык хәл таба. Гүяның күзләре яңа гына ачылган, көнбагыш мәмәе кебек вак сөт тешләре әлегә ана сөтеннән башка бер азыкны да үткәрә алмый. Бамбукның тотыныр тоткасы юк иде шул. Сыры бүре ярдәме белән яңадан сабыйлык буҗрасына куып кертелгән байтал бу каһәрле буҗрадан ничек кенә чыгарга теләсә дә чыга алмый һәм ачуы килеп һаваны тышли. Кайда ди ул 3нче көнгә фырылдап, ыргу һәм ухылдап сикерүләр.
Атлан белән сикерү арасындагы аерма тәмам сүнгән. Ул бары тик ике артка аяк кеше белән генә үзен алга этәрә. Бу гарьлекне авыр кичергән Байтал ниндидер сәер тавыш чыгарды. Эх, дигән кебек ишетелде Кәбиргә. Малай атны узып, 10-15 атлам атлады да, йөзе белән аңа таба борылды. Бурын тишекләре чамасыз киңәйгән Бамбук, гыжнап һәм пышкыра, тын юлларын чистартып, аның кочагына егылырга дип кирип килә. Менә ул Кәбиргә килеп үк терәлде. Малай читкә тайпылды. Байталның ике күзе дә йомык иде. Нәрсә? Туган иленә сукыр килештә юл сабамы малкай? Әллә ул шулай күзләрен йомып, сызлануларын басарга тырышамы? Әллә уйланып, моңланып, туган туфракка басу шатлыгын кичерәме? Колын салырга җыенмыйдыр бит югыйса. Кәбир бу тәҗрибәсен тагын берничә тапкыр сынап карады. Ат аның җиңенә кагылып диярлек үткәндә эндәшеп тә куйды. Юк, тавыш-тынсыз калып, Байтал сукыр килеш үргә үрли иде. Уйсуга аяк баскач тагын да туктап ял иттеләр. Соңгы түтәрәм ипи дә Бамбук карынына юл алды. Кояш төшлектән авышканда кузгалдылар. Имәнлек үренең иң текәлеше башланды. Аркадагы йөк тә авырлыгын сиздерде. Урман эчендә кайнаган меңнәрчә авазларны ишетмәде хәзер Кәбир. Аларны колакта кузгалган гыжләү басты. Саңгырауландым мәллә дип малай бармак очлары белән колак казналарында казынып та карады. Әмма гыжләү тынмады. Гүя аның колак төбендә генә кемдер моңсыз курайда уйный. Кинәттән Бамбук тау төкәсенә менә алмый артка шугандай тоелды. Ул аяклар белән тырыша-тырмаша җирне ыргакларга итә, әмма һич кенә дә ырата алмый мискенкәй. Ат туктады. Малай аның янына йөгереп килде һәм ябык күзләренә теркәлеп кычкырып җибәрде. Бамбук! Байтал җавап бирмәде. Ярамый! Хакың юк, ишетәсеңме? Малай нишләргә белми, үрсәләнеп йодрыклары белән тез башларын кыйный башлады. Нигә эндәшмисең, Бамбук? Ярдәм итәр идең ичмасам, диде ниндидер өн. Ян баштан. Әллә җирнең үзеннән килгән бу тавыштан канатланып киткән Кәбир атны ян башыннан этә башлады. Ат кадәр атның 12-13 яшьлек малайга мохтаҗлыгы да булмагандыр бәлки. Әмма бөтенләй ярдәмсез калган, таза йөрәк исәбенә генә өстерәлеп булса да алга йылышкан ат үзен биләп алган ташландыклык, ятимлек тойгысыннан котылырга теләп, янындагы икенче бер шундый таза ир бала йөрәгеннән өстәлгән дәрт һәм дәһшәт белән генә тере калачагын аңлый күрәсең. Бу минутта шушы хакта бөтенләй уйламаган ир белән ат мәңгелектән килгән ир-ат бердәмлегенең Коръән сүрәсе иде. Кечкенә ир җаннан күчкән кечкенә ишкын зур куәт өсти иде аңа. Адым алга ял, адым алга ял. Атны җан ачуы белән алга этәргән Кәбирнең алдыннан кызыл күлмәкле кыз йөгереп үткәндәй булды. Адым алга ял, кара урман, текә үрләр, имгәнгән ат һәм кызыл күлмәкле кыз. Тән имгәнүе бер нәрсә, җаны имгәнмәсен ир-атның. Әйдә малкай, тән төзәлер, ә менә җан төзәлерме?
Әйдә, малкай, заманалар авыр, нужалар күп, дус иш кирәк дөньялар көтәргә. Дус иш дигәне яхшы кешеләр буладыр инде ул. Агачлар өстеннән киеренке җил исеп куйды. Нәселле кәүсәләр ыңгырашып чайкалыштылар. Алга. Бары тик алга. Мәңгегә атасыз, әлгә хәтта анасыз, күкрәкләрендә ур җилләре курайын уйнатып, кеше биргән күлмәкштанда, кеше биргән кәүешләрдә, сугышларны үтеп исән калган, явызлар пычак астыннан очраклы гына котылган атны тәреп, чирегән ботак-сатак, мурган үлән, тамырлар исе белән пышлыгып яткан урман төпкелләреннән йөрәге сыман күтәреп алып чыгып килгән малай, кемең булыр ул синең туган ил? Кем өчендер бик тә кадерле, кем өчендер бик тә кадерсез, туфрактан яралган, кояшта карайган, җилдә җилләнгән, кырда көрәйгән, илдә әйләнгән, төптән бик тирәннән күтәрелгән бу тере тамыр, тормышның зирәк һәм хисле бер күзәнәге, кемең булыр ул синең туган ил? Кешелек басуының тук бөртекләр белән тулышырга ният тоткан бер башагы, болыннар чәчкәсенең күзләве, иртәсендә, кичендә, төнендә, көндезендә дөньяга инәлеп, мәңгелек сагыну авазлары салган, явызлык белән очрашканда сыкраган, сыктаган, янартау булып күкрәп чыккан бу сабыең, кемең булыр ул синең туган ил? Хәлдән тайган ике җан иясе, ир һәм ат, тозлы тир тамчылары белән җирне ашлап, ниһаять, имәнлек үренең иң югары ноктасына менеп җиттеләр. Монда дөнья якты, һава кискен һәм кояшлы иде. Урман авызына җитеп килгән малай, әллә түбәнгә, авыл тарафына карарга тартынып, әллә бу кадерле минут ләззәтен тагын да сузарга тырышып, карашын күтәрмичә, тирләрен сөртте. Яшь яфракларны шыбырдатып, кайнар күкрәкне ут булып янган бит алмаларын, колакларны рәхәт салкынлык белән изрәтеп, җил исте. Якында гына кәккүкнең сакау тавышы ишетелде. Иртә сакаулангансың. Бамбук исә түбәнең урман белән капланган җәйпәк яссылыгыннан сөйрәлүен дәвам итте. Туктасын иде ул. Бераз ял итәрләр иде. Инде кайда ашыгырга? Әмма байтал туктамады. Һаман да ябык күзләренең кара кәрфәге белән капшый иде ул юлны гүя. Штапан дәдәй кидергән итек шактый чыдамлы булып чыкты. Тавыша алмады да, урыннан да кубарылмады. Башын түбән иеп алган байтал, миңа хәзер барыбер дигәндәй, һәр нәрсәгә битараф күренде. Ыргып чабу, югырту түгел, аны хәзер атлап бара дип тә булмый. Аякларын гына алмаш-тилмәшли. Капшанып кына җирне җентекли. Яралы аягыннан таяныч эзләгәндә ыңгырашмый да кебек. Билгесездә тәвәккәл коткара. Малайның хәтеренә инәсенең яратып кабатлый торган мәкале төште. Кешене генә түгел, җанварны да тәвәккәл коткара күрәсең. Беренче көнне гел ыргып кына чапкан атның авылына җитәрәк менә шулай капшанып кына барачагын башына китергән булды микән? Менә соңгы борылыш. Менә алар хәзер урман авызына килеп чыгачак. Аннан тирәкләр һәм карт өянкеләр арасында куе үлән эчендә юан аркан сыман ишелеп яткан авылы күренәчәк. Аннан юл ук булып түбәнгә агылачак һәм нәрсә инде сөйләп торырга? Соңгы адымнар. 1, 2, 15, 20. Агачлардан төшкән шәүләләрнең һәм күләгәләрнең үзенчәлекле үзгәрүен, тирә-якның кычкырып яктыра төшүен чамалап, ул күзләрен җирдән күтәрде һәм тау түбәнгә карарга җөрьәт итте. Анда исә җир йөзендәге иң тирән тынычлык,
матурлык һәм килешкәнлек белән рәшәдә җәйрәп, туган авылы бүләк ята иде. Малай йөгерә атлый Байталның алдына чыкты. Күзләре йомык башны күкрәгенә кысты һәм кулын авылга таба сузып кычкырып җибәрде. Мабимбо, бимбо, самарана, сама, бамбукҗан. Былай да күрәм мин, тиле. Атның соры тостарган керфекләре ачык иде. Әйдә! Ул бамбукны сулга урман кырыена тартты. Тегесе бер сүзсез буйсынып, яралы солдат сыман алга шушты. Капкалыйтыр, диде малай Байталның башын үләнгә төртеп. Мин хәзер. Тоз, дигән сыман ишетелде Кәбиргә. Ул кесәсеннән тоз валчыгы чыгарып, атка каптырды да, килгән юлыннан кирегә торып йөгерде. Агачлар арасындагы мүк үләнгә ләпәшеп төшкән капчыкны табып, аркасына артмаклап маташканда, үзеннән астарак борылыш артында тәгәрмәч килдерәгән кешеләр сөйләшкән тавышлар ишетте. Малайның төсе качты. Тыны булды. Үрдән һичшиксез ат, һичшиксез крандас менеп килә. Ул йөгерә башлады. Малайның аяк шәлтерләре иң җитез тәгәрмәч тырнакларыннан да җитезрәк хәрәкәт итә иде. Ниһаять, тавышлары ерагайып калгандай булды. Атны яшереп өлгерергә кирәк. Бүке башлар да булып чыкса нишләрсең? Кинәттән аның күз аллары караңгыланып китеп, йөрәген нәрсәдер тотты. Ут капкандай үңәше яна, теленең кипкән аңкауны капшарлык та хәле юк. Йыгылып китмәс өчен ул юл читендәге имәнгә салды. Әмма зиһене саф иде. Өлгерергә кирәк. Бу секундлар ел сыман тоелды Кәбиргә. Хушына килгәндә кесәсеннән тоз валчыгы чыгарып капты һәм тел өстендә әйләндерә башлады. Тоз тәмен тойган аңкау селәгәй белән тулды. Крандас тәгәрмәчләре купшы теркелдәп, тагын якынлашып килә. Ишен борып алган катудан котылып, яңадан юлга ташланды. Ниһаять, йөгереп, ухылдап төшкән малай Байталның җөгәненә килеп асылды. Тизрәк, малкай! Ул атын урман куйрымына этәрде. Өлгергә! Инде тамам исәнгерәгән шуның аркасында берни дә аешмаган бамбукны чак-чак кына чикләүк туйрасына алып кирип батырырга өлгерде. Менә агачлар арасыннан агым су аша чуерташ сыман карайып, кара айгыр күренде. Шулар. Билләһи азим. Әнә Сайфуллин фуражкасының кызыл каюы агачларны телеп килә. Әлегә бүке баш күренми. Мә! Кәбир соңгы тоз кисәген бамбукка каптырды һәм колагына пышылдады. Бүтән сорыйсы, тавышыңны чыгарасы булма. Нәзек чикләүк чыбыклары арасында үзе дә бер шундый чыбыкка үрелгән малай җиргә сеңеп, бар игътибарын крандаска юнәлтте. Урман авызына чыгу белән карайгыр Кәбирләр ягына борылды да туктады. Малай тамам тынсыз иде. Фуражка гер сыман дөбелдәп, крандастан җиргә сикерде. Үрәчәшеннән мыгырдана-мыгырдана бүке баш калыкты. Теш алмый азапланганнан соң ниһаять ул да җиргә ләпәште. Кәбир аркасындагы капчык та капчык, Галләметтин дә капчык иде. Юлчыларның мондый хәлдә булуы малайга көч өстәгәндә итте. Участковой шүгәләштереп билен язды да, крандас күзлас астыннан ниндидер төенчек китереп чыгарып, үләнгә җәйде. Баш төзәтергә табын кораштыралар дип уйлап алды малай. Тегеләрнең үзара сөйләшкән сүзләре бик үк ишетелеп җитми иде. Аркасындагы капчыгын салып ташлап, ул урман авызына таба шушты. Яшеренеп тыңлау өчен янәшәләрендәге куе зелпе куагы бик җайлы булып чыкты. Сайфуллин фуражкасын һәм наганлы кайышын салып ыргыткан. Бөкебаш исә Кәбир тарафына карап кырын яткан. Ул гадәттәгечә бик йомшарган һәм йончыган иде.
Бите, күз кабаклары, танавы барсы бер юлы шешенеп, йөзе күзсез, башы танаусыз бер ит түмгәлегенә әйләнеп калган. Бу түмгәлекнең бердән-бер исән агзасы ул зурына ярык, ягъни иреннәре бүртенеп күпергән авыз иде. Менә түмгәлек дерелдәде, ярык ачылганда итте. Балы ишкергән шәбәкенең. Әйдәле шал, иптәш лейтенант. Шәфәрнең тамамлану хөрмәтенә. Сәфәр, әйтер идем инде. Сайфуллин ямсыз итеп сүгенде, стаканнарга аракы койды. Бер маңка малай, әзмәүрдәй ике ирнең 2 көн вакытын ашасын әле. Суга төшкән балта. Кайткандыр ул ни буш, авылдадыр. Алар ишеп җибәрделәр. Бөкебашының теле ачылып киткәндәй булды. Шугыш заманнары булшама, бу атышыммы? Шашт! Их! Авыз яргы тагында ниндидер ымылыклар, ахылдаулар һәм уфылдаулар хасил итте. Мушаны әйтер идем, бер нәрсә дә белмимеш. Мин ишмине дә идем имеш. Колхоз атын харап иткән өчен 10 ел шәпәшәң белер, ни бу эш? Бала ишкергән дип тормадык, без аны барыбер йөгерттек. Бөкебаш кәефе килеп, җомга көенә җыр сузды. Әби бәлеш пешергән, шамаршки кишердән. Әбекәем ачуланма, без әдрәк төшергән. Син бик азымма, кеше кара күрү иштү бар. Заманаларны беләсең. Сайфуллин аңа тавык пыты сузды. Мә, кимер. Курыкмыйм, мында мин власть. Син власть, иптәш лейтенант, диде дә, Бөкебаш кешек кебек мырылдап, тавык боты кимерә башлады. Май белән лайлаланган һәм инде хәзер кашларына кадәр өрүләнеп шомарган бу ит түмгәлеге кояшта шар булып ялтырый. Кәбиргә бу манзараны күзәтүдән дә авыр эш юк иде. Шул ук аклан, шул ук үләннәр, гөжләп очкан шул ук кигәүннәр һәм энә караклары. Монда Бөкебашлар һәм кара айгыр гына яңа икән. Хуҗалар аның аркалыгын төшереп тә тормаганнар. Милиция аты текә күтәрелгән камыт аша буылып, үлән сирәкләргә тырыша. Озак утырмаячаклар дип уйлап алды малай. Кайткан дисең, значит, диде йөзенә алсулык йөгергән Сайфуллин, тагында арак кыйып. Ничек кайткан ул? Атын җилкәсенә салыпмы? Шанмыйм мин моңа. Нигә аны башка авылларда күрмәгәннәр? Бер кемнән дә ярдәм сорамаган, ат дворларына да кермәгән. Нәрсә диде безгә теге шатан чуваш? Күбәләкнең канатсыз ишуы мөмкин, менә ат малның иш аяклап кайтуы мөмкин түгел дидеме? Сүзнең Штапан дәдәй хакында баруын абайлаган малайның йөрәге кысылып куйды. Муса картның балыннан зеңкегән башыңны айнытып әйтсин миңа. Нигә авылларга кермәгәннәр дә, нигә аларны күрмәгәннәр? Ул малай актыгы Хазыр Ильяс түгелдер бит? Кәбир үз юлының дөрескә чыгуына ышанды. Авылларда төнгелеккә туктамаулары акланды димәк. Куна ятып Муса бабаларын шактый яфалаган, шактый талаган икән булар. Атны Казакстан далаларына алып чыгып таймагандыр бит. Шулай түгел дип растлый аласыңмы? Сайфуллин Бөкебашка ничендер ачулы иде. Синең сүзеңә ышанып йөргән мин дүррәк. Бөкебаш күз кабакларын ачарга маташты. Булыр ул бандиттан, булыр. Иначе пускай статья буенча китсен. Малайга всесоюзный розыск бирәбез и башта. Аракы ләззәтендә изрәгән Бөкебаш сүзгә юмартланып китте. Сеңер җепселләренә кадәр кимереп чәйнелгән сөяген үз аша арткач иде. Сөяк Кәбирнең аркасына килеп төште. Анысы да монсы 2 көн ял иттек, иптәш лейтенант. Колхоз эше бетмәй. Нинди статья?
Мәсьәләләрнең турышын төптән белгән кешеләргә хас вакар белән дәвам итте Сайфуллин. Нинди статья тагын? Кичә совхоздан сөйләшкәндә прокурор ярдәмчесе ачыктан-ачык әйтте бит. Гражданка Садриеваны яклап, авылдашлар мөрәҗәгать итте. Кайбер нәрсәләрне ачыклыйбыз да тикшерүне туктатабыз. Ат хакын түләтәчәкләр, ә гражданка Садриева иртәгә туп итеп бүләккә кайтып төшәчәк. Бөкебашны яшен сукканда итте. Күз кабаклары шар ачылды. Ул хәтта турып утырды. Авыз ярыгына кайдадыр папирос килеп кунды. Алар тәмәке кабыздылар. Аклан өстендә яшь җитен сүсе сыман күгелҗем төтен таралды. Әле генә ишеткән хәбәрләр Кәбирне шиксез куандырды да борчыды да. Димәк, инәсен әле булса йозактан чыгармаганнар. Димәк, ул өйдә түгел. Кемнәр мөрәҗәгать иткән икән аны яклап? Үзе кебек солдаткалардыр инде. Ревкомиссия рәис абыйлары оештыргандыр. Нәрсәләрне ачыклый прокурор? Атның хакын түләйм шәпәп куйсалар, бамбук аларның үзләрендә калырга тиеш буламы? Шәп булыр иде дә бит. Ул кадәр акчаларны кайдан алмак кирәк? Шулай җиңел генә котылачакмы иптәш лейтенант? Шушы контрнәчиле безне җиңәчәкме? Штраф! Алда күз күрер. Монда Мусаның кысылышы юк микән? Ат кайтса безнең хәл хөрти. Кайтмаса. Сайфуллин тостымал кадәр төтен чыгарды. Кайтмаса Санияның балдак йөзекләрен даулап йөрергә форсаты калмаячак. Үзенә балдак кидерәчәкбез. Бу бүләкне күрсә, Шаҗидә синең алга үзе ятачак. Бана күрдәтер, диде киткелдәп Бөкебаш. Шаҗидә синең кулдагы кыш балаш инде. Ә менә Шанияны син генә шындыра аласың. Син шындырсаң, колыма үзе керәчәк. Сандыкны юнләп яптыңмы? Әйберләрне пранзаран китермәдеңме? Анда пранзаран китерлек бер нәрсә дә юк. Барысы да син кушканча иптәш лейтенант. Бөкебаш уфырганда әйтте. Тик менә шунысы гына балдаклар төрелгән пахаронка кәгазендә алып чыкканмын. Шуннан нишләттең инде аны? Йыртып ыргыттым. Ишкәнсең икән ишәк шумарын. Малай бик ачык аңлады. Сайфуллин кушуы буенча Бөкебаш аларның өйләренә басып кергән һәм депутат Саҗидәгә бүләк итү өчен инәсенең балдак йөзекләрен урлаган. Башка сыймаслык хәбәр иде бу. Юкка гына кызыкмаган булган теге чакта Саҗидә ул алтын көмешкә. Димәк, булар уятсыз рәвештә яр бүлешәләр. Чыгар әле Мушаның икенче шешәсен, диде ачуы кузгалган Бөкебаш. Утырган иптәш лейтенант. Сайфуллин түйшектән икенче акбашны чыгарып, кырлы стаканнарга гылт-гылт аракы салды. Әгәр ат кайтмаса, аның белән бер хәл килеп чыкса, шахмат тактасында безнең йөреш әзер. Гражданка Садриева җиккән социалистик дәүләт малы ат һич кенә дә бүредән түгел, ә кешегә тамак ялына ялланып, бүрәнә ташыганда җәрәхәтләнгән һәм башкалар. Аңладыңмы? Менә ул документ. Сайфуллин кесәсеннән кәгазь алып күрсәтте. Син нәрсә? Мине 50 чакрымда яткан совхозга юкка барып йөргән дип уйладыңмы? Безне аңлаган кешеләр анда да бар. Бамбук тарафыннан урман эченнән ботак шартлап сынган тавыш ишетелде. Тавындашлар шул якка борылдылар. Бамбук аягын алыштырганда булдым бу саксызлык. Шатлыкка каршы барсы да тынычланды.
Сен аны ниттіңме соң? Сайфуллинның сұрауы үтәдә ятсыз иде. Әлбәттә, деді Буковаш. Спрашиваешь тағы? Тағын да ятсызрак жауап яңгырады. Алар үләндә тәгәри көлештеләр. Кәбирнең карашы якында гына сары йылан булып яткан каешка һәм ал татарга төште. Әллә атылып чыгарга да, наганны кулга төшереп атып үтерергә үзләрен. Әхтә итми шәнчелдерер иде, билләһи. Әгәр аларны тотсалар, сыптырып алырга камчысы да янда юк ичмасам. Син кушкан нәрсәләрне мин иртәгә рәтләрмен. Барчы да булыр. Күп кирәкми, диде Сайфуллин. Берәр капчык он, берәр түшкә сарык, атка бер-ике сәтнер солы шунда. Минем zonda сеннән дә ышанычлырак кешем юк, Галләметдин абзый. Рахмәт, Сайфуллин иптәш, яме, дип шинап җибәрде Буковаш. Менә шулай дөрес аңлаган кешеләрнең табанын үбәргә әзермен. Ул Сайфуллинга таба шуша башлады. Табаныңны гына үптер, иптәш лейтенант. Сайфуллин җирәнеп булса кирәк, аны итек табаны белән этәреп җибәрде. Зира мин сиңа әйтим, мин Сайфуллин иптәш бик тә йомшак күңелле кеше. Кеше бер генә җылы сүз әйтсә дә җылыйм мин. Исерүнең аръягына чыккан Буковаш чын-чынлап җылы иде. Син мине уважать итәсеңме? Мин сине нык уважать итәм, Сайфуллин. Ул тагын да шуышып барып, участковыйны үбәргә маташканда тегесе кырыскына читкә тәрде. Мин синең өчен яраткан хатынымның шандыгыннан кирип беләзекләрен урладым. Аңлыйсыңмы син шуны? Әгәр бу турыда тагын да бер тапкыр искә төшерсәң, берәр кешегә чыгарсаң, мин сиңа да статья табармын. Смотри аны, гражданин Зиятдинов. Куркытма син мине, куркытма, диде Буковаш күз яшьләрендә йөзеп. Мин былай да курка торганы түгел. Онытма, Сайфуллин. Бер хәл булса, хафасын икәү бүлешәбез. Булдымы? Шалтагым бер. Чын дуслык өчен, Сайфуллин. Участковый шешәне бушатты. Чәкештермичә генә ичеп җибәрде. Араксын авыз тирәсенә дә китерә алмас хәлгә җиткән Галләметдин аны бүленә чүмерде. Стаканның төбе чирләп изүенә түгелде. Аек фикерләү чамасын югалтып, ул теленә нәрсә килде, шуны мыгырдана башлады. Мен социалистик ярыш алдыңгычы. Мен районы бер бригада. Син кем? Син шаният тәнендәге бит син. Минем тәндәге бит. Мен бәхетсез. Кайтмыйм хатын янына. Кайтмыйм хатын янына. Дөрес эшлисең, диде түземе беткән Сайфуллин урыннан сикереп торып. Айныгач кайтырсың. Яланда йокы тәмле була ул. Синең белән бер крандаста утырып, авылга кирергә ят. Участковый атына утырып, авылга йомылды. Тукта!
Сайфуллин белән бердә юктан, һич кенә дә көтмәгәндә килеп чыккан низакның үз файдасына тамамланмаячагын исерек баш белән булса да чамалап алган Бөкебаш 4 аякланып басты һәм лап-лып килеп крандас артыннан сөрлекте. Тукта, Сайфуллин! Кәбир ирексездән көлеп куйды. Пар күгәрчен кебек гөрләшеп табынга утырган юлдаш дусларның сәфәре менә шулай әкәмәт кенә тамамланды. Ишеткән белгәне һәм үз күзләре белән кичергән өчен шиксез шат иде малай. Ул зелпе куагы артыннан чыгып табын янына килде. Табындашлар ташлап киткән ашъяулык Зөлхиҗә әбиләрендә күргән ашъяулык иде. Ярыйсы гына зур ипи түтәрәмән култык астына кыстырып, ул ашъяулыктагы буш шешәләр һәм селәгәйле сөяк калдык-пыстыкны зелпе төбенә җилгәрде дә, яраткан әбисенең төсен бөкли-бөкли байтал янына үтте. Урман ишегенә түгел, гүя бамбукта аракыга баткан кебек тоелды аңа. Нишләргә дигән сыман озак кына ашъяулыкка һәм ипи түтәрәменә карап торды. Аннан капчыгын ачып, бу кадерле тукыманы салды. Ипи исен сизгән ат аның ягына сузылып һаваны тешләде. Мә, Бамбукҗан, безне сатмаган өчен Иштапан дәдәгә рәхмәт. Нәстүк сатканмыни? Нәстүккә дә рәхмәт. Дөрес, Бамбукҗан, чигән юлбашчысына да рәхмәт. Нәбигә дә. Алар Зөлхиҗә әбиләренең кадерле кунаклары авылдан килгән дәүләт кешеләр өчен генә пешергән ак күмәчен түйгән арада шулай шикердәшеп алдылар. Кайтып җиттек бит, Кәбирҗан. Әйе, Бамбукҗан, рәхмәт инде сиңа. Сиңа да. Әле без синең белән күп тапкырлар ат кунасындагы ярышларда чабырбыз, Алла буйырса. Аягым гына төзәлсен. Кралов яланнарыннан сиңа утын һәм печән ташырбыз. Сәми карт урынына ат караучы булып та килсәң, Кәбирҗан, минем шундый яшисем килә. Авылны күргәч, миндә өмет уянды. Күр дә тур, аягым тиз төзәләчәк. Алар урман эченнән акланга чыкты. Кәбир авылга кадәр ялтырап яткан юлга карады. Бөкебаш күренми иде. Ул күрәсен аю кебек сөрелеп атлап, Кураҗиләк чишмәсе чокырына кирип югалгандыр. Кояш инде 4нче тапкыр офыкка кирип чумарга әзерләнә иде. Кәбир ашыкмады. Авылга кичләтеп, атлар кунага китмәс борын кайтып кирү аның теләгенә хуш килә. Ул авылын йотлыгып күздән кичерде. Матур дисәң дә матур шуларның бүләккәе. Исеме генә ни тора? Бүләк. Ул инде авылын икенче хис, икенче көч белән җитлеккән ир-ат булып ярата иде. Сез Айдар Хәлимнең «Өч аяклы ат» әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәр күренекле артист Ирек Бахман укуында яңгырады. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Айдар Хәлимнең «Өч аяклы ат» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Әсәр күренекле артист Ирек Бахман укуында яңгырый. Кураҗиләк чишмәсе чокырына төшкәч, шәфәк күзгә күренеп куйырды. Берничә атлам җирне сазламыкка әйләндереп яткан чишмә алкымына җиткәч, бамбук кисәк кенә туктады. Шәргә булдыңмы? Юк. Алайса мин ишәм. Малай куш учы белән ерактан килеп җылынган чишмә суын уртлады. Әйдә, малкай, соңгы омтылыш, күп калса 1 чакрым калгандыр. Мин ат абзарына кайтмыйм.
Анау казыкны суырып ал да, маңгайымның уртасына тондыр, Кәбирҗан. Үтер, аз ки, суй, кайтмыйм. Кәбир аны ничек кенә иркәләмәсен һәм юкаламасын, Байтал кымшанмады да. Гүя ул аягүрә җан биргән иде. Моңарчы бамбукны мондый халәттә күргәне булмады малайның. Аның йөрәген нәрсәдер телеп яндырып үтте. Кайтып җиткәч калдыра диме? Үтенәм, Кәбирҗан, калдыр. Күтәреп булса да алып кайтам мин сине. Якында гына кеше гырлаган тавыш ишетелде. Малай шул тарафка ташланды. Ни күзләре белән күрсен, сазламыкка буй салып, бөке баш йоклап ята. Пси сыман тавышсыз тынсыз якынайып өстенә иелде. Менә бу ичмасам, суйсаң да уянмас иде. Галләметдиннең сасыган авыз тирәсен, сары керфекләренә кадәр шешенгән йөзен кичке эре чебеннәр сырып алган. Кәбирнең башыннан әллә нинди хәтәр уйлар үтте. Бәкесе чегәннәр табырында калды шул. Малай бу фикердән тиз арынды. Исенә килеп капчыгыннан камчысын алды. Уң кул беләзегенә киде һәм камчы өчен һавада шаржлатып, бөкебашның йөз өстендә кизәнде. Йөрәккә җыелып килгән гәрдән сабырлык өстен булып чыкты күрәсең, сукмады. Галләметдин дә кеше бит. Бәлки ятимнәрне юкка рәнҗеткәнен бер килеп аңлар, аңламаса үсә төшкәч Кәбир үзе аңлатыр, аңлатмаса үзләре килеп гафу сорарлар бөкебашлар. Малай читкә төкереп куйды. Әшәке гырылдау баскан бу тынчу аралыктан тизрәк котыласы килде аның. Бәлки Байталны да шушы гырылдау өметсез иткән һәм туктаткандыр. Башка бер генә дә чарасы калмаган Кәбир таш сыман атылып, ат яннар кылды һәм үзенең нәрсә эшләгәнен дә белмичә кыйный башлады. Менә сиңа, менә сиңа, менә сиңа. Байтал белән алмашлап, ул үзен дә кайызлады. Әмма тугры юлдаш бу очракта җавапсыз иде. Менә сиңа, менә сиңа, менә сиңа. Атны һәм үзен кыйнап, ул хәлдән тайды. Ахырда җиргә бөгелеп төшеп, аякларыннан кычты һәм инәлә башлады. Йомры туягым, тырнак кылагым, ялбыр ялым, нишкә бирем үлмә, үлмә җаныкаем. Гүя исерек Галләметдин түгел, үлем якасында калган бамбугы шулай гырылдап җан бирә иде. Ул Байталның артына чыкты да, ян башына капланып җылый башлады. Үрсәләнеп үксү һәм гырылдау бергә кушылды. Әйдә, малкай, әз генә калды бит, әйдә. Ул Байталны бар көченә этәргә тотынды. Фәрештәләрнең амин дигән мизгеленә туры килде күрәсең. Ыңгырашып һәм как сөякләре белән иске арбадай шыгырдап, ул кузгала бирде. Кузгалды шикелле. Әйе, кузгалган икән шул, рәхмәтләр төшкере. Малай яшь аралаш елмайды. Карыш арты карыш юлны җентекләп, алар авылга килеп керде. Күз бәйләнеп өлгермәгән, менә хәзер таудан тузанга батып, көтү төшәрмәл иде. Сабыр күпере төбендә каз бәпкәләре белән чыршу килеп маташкан Сәрби Ямал карчык очрады. Әмма теге як ярдан ук сәйер хәрәкәтләр ясап, күпергә кирип килгән җан ияләрен шәйләгән әби үз күзләренә үзе ышанмагандай уң кулын каш өстенә куеп текәлде дә, аннан инде күпер аша чыгып өлгергән Кәбирне танып алып, кычкырып җибәрде. Эй, балакаем! Кайтып киләсезмени? Ул Кәбирне кочаклады. Барлык агъзаларын тикшергәндәй капшап карады да дуга кылды. Ходай Тәгаләгә рәхмәт. Барлык тән шәрифләрең исән, атың да исән лабаса. Авылда без сезне югалттылар. Әллә нинди сүзләр йөри балакаем. Карчык тагында укынып алды. Инәңне кайчан чыгаралар?
Хәбәр хәтер юкмы? Иртәгә, диде Кәбир һичбер икеләнүсез. Иртәгә, Сәрбиямал әби. Шулай гына була күрсен инде балакаем. Һаман да дугаларын укынып, карчык артта калды. Кайдандыр Бөкебашның сәлбер колаклы малае Сәмих калкып чыкты. Ул Кәбирдән 2 сыйныф түбән укый. Атаңа сәламәт, без кайттык. Өйдә юк әле ул, диде малай сабыйларча бер катылык белән. Инәкәй аны кайтса да өйгә из бастырмыйм ди. Кайдасың ул? Дип сораган булды Кәбир. Кайда булсын? Йөридер әле шунда берәр җирдә тыгынып, диде сабый инәсенең сүзен кабатлап. Аннан йөгереп килеп сорап куйды. Атыңа нигә итек кидердең, әй? Кызык итеп? Кәбирдә Бөкебашлар гаиләсенә, аның балаларына карата бер нинди дә дошманлык тойгысы сакланмый. Үзеннән 2 генә яшь бәләкәй Сәмихның гүзәл сабыйлыгы гына сәерсендерде аны. Ул әллә кайларда турып калган бала чагы булып күренде. Аннан аталы балалардан шактый ятсына, читләшә, хәтта аларны ничектер кызгана да иде Кәбир. Ата кешеләр балаларын гел генә тиргәп, гел генә сыртларын кайзлап торган кебек тоелалар иде. Бу очрашу Хариз дусын тагын исенә төшерде. Кайларда йөри, нинди әрәмәлекләрне чарлый, нигә урамда күренми, һаман да бармакларын шиләндереп зелпе тартам әллә. Ат сөйләячәк аңа Кәбир тарихларны. Кибет турыннан үткәндә болдырга әллә кайдан кызарып күренгән кибетче Казык Әгләм, аның артыннан шулай кызмача Аккүз Сафа шытыр гыйләҗләр чыкты. Нигә аны җафалап алып кайтып маташтың? Дип кычкырды исәнлек салык сорашудан алда Аккүз Сафа. Иткә тапшырга иде. Ул тешләрен ыржайтып авызын һавага алды. Бу шытыр гыйләҗгә охшап бетенкерәмәде ахырсы. Нәрсәдер эндәште. Аккүз шундук көлүеннән туктады. Молодец, энекәш, егет икәнсең, дип кычкырды болдырдан шытыр. Алда салам түбәсе кичке шәфәк ялкында янган ат абзары күренде. Үзләре килеп йыгылачак хәл иткеч ноктага җиткәч, Кәбиргә моңсу күңелсез булып китте. Гүя яшәүнең мәгънәсе кызыгып беткәндәй тоелды. Ул бүген кич, бүген төнлә бер ялгызы караңгы өйдә нишләр? Аның бу мизгелне озайтасы килде. Бер мәшәкатьсез калу кайгысын кичерде ул. Адымнарын ат җентекләгән адымнарга җайлап, янәшәдән бара башлады. Бамбукның сүнәм, менә сүнәм дип барган күзләрендә өмет очкыннары күрәсе килде аның. Әмма күзләрдәге баз караңгылыгы тагын да тирәнәйгән сымак иде. Малай сул як бите белән ялга сыенып тынгына пышылдады. Мабимба, бимба, самараны сама, без әле яшәячәкбез, Бамбук. Байтал җавап бирмәде. Кәбир! Күзен ачса, сәкедә, аның белән янәшәдә Хариз дусты утыра.
Үткән борчылу һәм кайгыларны төн йокысында тәмам оныткан Кәбир яткан җирендә иркәләнеп кенә сузылды һәм йокысыннан айнып җылмаеп җибәрде. Килмисең дә, күренмисең дә. Моңа кадәр бер-берсеннән аерылып 1 сәгать, 1 көндә тора алмаган ике ахирәт күрешеп тормый гына кочаклаштылар. Үзең миңа әйтмичә дә киткәнсең әле, диде Харис үпкә катыш. Дус имеш, кайтканыңны әле генә белдем. Кәбир аның күзләрендә ниндидер шом, ул әлегә әйтергә ашыкмаган үтә җитди хәбәр барлыгын тойды. Нәрсә? Бер хәл булдымы? Әйт. Мине сиңа Сәми бабай җибәрде. Харис беркемдә ишетмәсен дигәндәй аның колагына пышылдады. Эшләр хөрт, малай. Нәрсә булды? Әйт тизрәк. Бамбукны суялар. Киттек, малай. Булмас. Бу кадәр озак йоклап яткан өчен ялыуның чиге юк иде Кәбирнең. Кемнең кулы күтәрелер? Булмас сиңа. Сәми кар җибәрде дим бит. Алар урамга чыгып, ат абзарына таба җилдерделәр. Мал суючы картлар чүпрәккә төрелгән үткен пычакларын култык астына кыстырып китеп баралар иде. Үзем тап булдым, малай. Бәлки суйганнардыр да инде. Кәбир шып туктады. Достын үзенә таба тартты. Син нәрсә сөйлисең? Син нәрсә сөйләгәнеңне беләсеңме? Алар авыл урам буйлап мишәүле ат сыман алга тымырылдылар. Ат абзары ихатасының сабырга барып текәлгән тиңгәлендә кайнашкан кешеләрне күреп, Кәбир шыбыр-тир булды. Капкадан урап та тормыйча, алар ихата эченә читән ашагына сикерделәр. Җирдә гырылдап яткан бамбукны күреп, әллә үзе күзләрен йомды, әллә көн караңгыланды. Бер сүз белән әйткәндә, ул таш булып катты. Әмма үзен шундук кулга алып, тирәйне күздән кичерде. Аяклары аркан белән бәйләнгән килеш, кыйблага каратып, яны белән җиргә гөрсөлдәтелгән бамбук. Башы күренми теге якта. Бастырыкларының өчен 4 аякны бер итеп бәйләгән юан аркан астыннан тыккан, аны карын өстеннән байтал кымшана да алмаслык итеп үткәргән һәм үзләре шушы бастырыкка атланып алган Аккүз Сафа белән Ярар Яръяхмәт. Атның баш тәңгәлендә теге яклап үзләренең бурычына төшкән иң гадәти эшләрен уңышлы башкарып чыгу өчен урын җир, бау тияк чүпрәк чапрак хәстәрләп маташкан Актык Тәминдар һәм Шытыр Гыйләч. Читән буендагы эре ташларда кояш нурында кайралып яткан былай да үткен пычаклар. Нәрсә көтәсең? Әле соң түгел. Бамбук шулай индәшкәндәй тоелды Кәбиргә. Тегеләр малайларны абайламый иде әле. Кәбир дусына күз кысты. Харис исә һәр вакыттагыча аның өчен утка керергә әзер иде. Алар пычакларга таба атылдылар. Туктагыз! Пычаклар белән коралланып алган 2 үсмер 4 ир узаманга ташланды. Бастырыкка түшәлеп хәл җыйган Аккүз Сафа белән Ярар Яръяхмәт көтелмәгән һөҗүмчеләрдән куркып читкә янтайды. Нәрсә булганлыгын айышып өлгермәгән Аккүз Сафа һәм Шытыр Гыйләч аптырап калдылар. Бамбук! Дип кычкырып җибәрде Кәбир үзәгезгеч тавыш белән. Бамбук җан! Өлкәннәрнең мондый кыюсызлыгыннан файдаланып калырга тырышкан малайлар байталың аякларын чорнаган арканнарны кисә, тураклый башлады. Авыр тын алып гырылдаган бамбук тыпырчынырга тотынды һәм Кәбирне тавышыннан танып булса кирәк, җирдән башын калкытты һәм җан ачу белән кешнәде. И-һай! Эшнең асылын иң тәүдә Аккүз Сафа аңлап алды. Ул арттан килеп тимер тырмасыман куллары белән Кәбирне кайрып алырга дигәндә генә пычактан сакланып җикеренде. Ташлап пычагыңны маңка, малай! Актык Тәминдар исә Харисны җилләп чырды. Әле һаман бер нәрсә төшенмәгән Шытыр ана каз кебек Кәрим тирәләй йөренә башлады. Әй, малайлар дим, малайлар! Бу атны суярга ярамый, сез шуны беләсезме?
Кәбир белән Харис пичакларын айкап яңадан байталга ярдәмгә ташландылар. Ул сугышлардан исән кайткан фронтовик, китегез, барыгызны пичактан үткәрәм. Нәрсә карап каттыгыз? Артта быкывашның буш мишкәдәй дөбердәгән тавышы ишетелде. Тотыгыз, бәйләгез үзләрен! Кәбир юлбарыс сыман ажгырып, шишенгән быкывашка таба килә башлады. Ул бүген ябалак иде. Коры! Син кемгә кул күтәргәнен беләсеңме, шабака? Фронтовикка күтәрәсеңме? Артка шиңгән ябалак мал суючыларга уратып алырга ишарә ясады да, малайларны үзенә якын китермәс өчен шарт-шырт шыбыркы шартлата башлады. Мин власть, башыгызны төрмәдә чертәм, шабакалар! Вакыйга ике түгәрәк эчендә бара иде. Беренче түгәрәк уртасында туктаусыз шыбыркы шартлаткан ябалак, аны кысрыклап барган малайлар, икенчесендә аларны электригә чамалаган 4 ир ураткан. Шыбыркы ниһаять Харисның күз төбендә генә яшьләнде. Аллу! Дусты үрсәләнеп күзен каплауга аны электрә салдылар һәм кулларын кайрып пичагын алдылар. Бәйләгез үзен! Кәбир пичагын күкрәк тапкырында тотып, ябалакка якынлашты. Арттан! Дип бакырды ул һәм көтмәгәндә генә Кәбирнең нәкъ йөз өстендә шыбыркысын шартлатты. Күзләрдә утлары гына ялтырады. Иннай! Әле инәңне хәтергә төшердеңме, шабака? Ябалак кытырган кыяфәт белән Кәбирне шыбыркы белән яра башлады. Син күмәк хуҗалык атын үтерү өчен юлга алып чыктыңмы? Менә сиңа! Атыңның белән нәшелеңне! Кәбирне тотып алдылар һәм кулыннан пичагын бәреп төшерделәр. Тегеләрдән ышкынып китә алган Харис арттан килеп ябалакка таш белән томырды. Аңа шунда ук бау ыргыттылар. Нәрсә карап каттыгыз? Бәйләгез үзләрен! Кайдандыр йөгереп килеп, тыны буылган Сәми карт тезләнеп, ябалакка ялвара башлады. Галләметтин туган, суйдырмаң! Мәҗүси бабаларыбызда үзе җиккән атны суеп ашамаган. Тамагыңа турыр, суйдырмаң! Энем тамакка эләкмәячәк ул, дип җикерде ябалак. Синең тамак колхозчылар тамагына керәчәк. Пишәнгә төшәбез, халыгач! Аякка бастырам мин аны. Үтенеп сорыйм, Галләметтин энекәш, харап итмә бамбук нәселен. Нәселе әйбәт индансы, сүз юк, дип куйды Шытыргыйләш. Нинди нәшел? Битләре темгелләнеп кызарган ябалакны үзе уйлаган эштән кире күндерү мөмкин түгел иде. Казалы нәшел, контр нәшел. Җилдә какланган гәүдәсе генә калган инданың. Чалыгыз дим бит. Ярар, син әйткәч, дип ярар Ярьяхмәт бамбукка таба атлады. Янәшәдә арба үрәчәсенә бәйләнгән Кәбир тыпырчына башлады. Абзыйлар, буаз ул, эчендә алтыны бар, кулынласын! Кайдан килгән мал доктора, дип шаркылдап көлде ябалак. Җәһәтрәк кыйланадым бит. Шуяргамы, шуймашкамы икәнлеген малашалай түгел, күмәк хуҗалык халык хәл иткән. Казага тараган атны күрә торып үтерергә мәллә. Үлчә Шаниягә җиңелрәк булыр дип уйлыйсызмы? Шания җәлке, Шания! Үз максатына ирешү өчен ябалактан җылак Галләметтин рәвешенә кереп алудан да тартынмады ул. Яраргыз инде, диде бастырыкка бар басылган ярар Ярьяхмәт. Башлык булмаса. Аркан белән бәйләдән тулсын чакытылырга өлгерми тыпырчынып яткан яралы атны алар яңадан чорнадылар. Сары Зариф Ярьяхмәткә ярдәм итеп бастыргычына барды. Актык Тәминдар байталның башына ике аягы белән тезләнде. Катык сыман ак ишкә баткан күзләрен тагында ишкәрәк яшергәндәй карашын учлап, ак күз Сафа чалгыдан ясалган кыя пычагын кояшта ялтлата ат башы янына килде. Сул тызе белән ял яклатып
муенына тезләнде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Буазул, абзакайларым, кулынласын! Үзе бәйләнеп куелган арбаны ду китереп, Кәбир тагын бер тапкыр тыпырчынып алды. Күзем күрмәсен дип булса кирәк, Сәми карт абзар эченә кирип китте. Ябалактары! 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 Харис бауын үзәргә тырышып арбаның икенче башында бәргәләнде. Нәрсә мыштыр дисең инде? Ябалак каушап калган сугымчыларга тагын бер тапкыр җикерде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аккүз Сафаның куллары сизелерлек дәрәҗәдә калтырый иде. Шулай да ул үзен кулга алды. Менә ул сул кулы белән атның уңышыннан тотты. Уң кулындагы пычакны җитез хәрәкәт, өйрәнелгән алымнар белән байталның ефәктә йылкылдап торган бугазына ышку булды. Бамбук шасыман авазлар чыгарды. Бугаздан шишмә булып ал кан чәптирде. Бар тирә-якны байталның ямсыз гырылдавы басты. Кәбир үз күзләренә үзе ышанмый иде. Гүя бу бер куркыныч кыргый төш иде. Бамбук һәр буыны белән тартыша тыпырчына башлады. Бамбукның күзләрендә үз гәүдәсенең шәүләсен күреп, Кәбир тораташ булып калды. Бу күзләрдә зәңгәр төпсезлеге белән күк гөмбәзе айкалды. Аннан бу зәңгәрлек кичерәйгәннән кичерәя барды. Ниһаять ул күз карасыдай ноктага әверелде дигәндә, анда ниндидер аяклана алмаган кош баласы талпынды да, әле генә энҗе булып ялтыраган күз төссез куйка сыман уйды, сүнде. Кирфекләрдән соңгы яшь тамчысы зәңгәр энҗе булып үләнгә тәгәрәде. Гәүдә һаман тартышты, аның һәр тамыры соңгы тапкыр киерилеп бушанды, ниһаять соңгы тапкыр дертләде дә тынып калды. Малайлар җылаудан туктады. Мәгънәсе беткән иде. Кәбир ышый башлады. Гүя кояш кара янды. Җәйге шилләдә кар яуды. Урамнан ат абзарын дер селкетеп, хытызы трактор үтте. Тракторчы Биктимер абзакайларының бамбукка кысылышы юк иде. Кәбир бамбукҗанның соңгы авазын хәтерләде. Ша-ша. Нәрсә диде ул Кәбиргә? Нигә алып кайттың дидеме? Кичәге хушлашуының раска чыгуын тагын бер мәртәбә инде үлеме белән дөресләдеме? Нинди кыш кагында аның күзендә? Кан күрәзә кышым әллә? Сугымчылар атны арканнардан арындырган арада ул тагын бер мәртәбә бамбукчанының күзенә карады. Ул аны бүтән бер кайчанда күрмәячәк. Хәзер анда күктәге ак булыт кисәге тонган иде. Бу күзне, бу карашны Кәбир бер кайчанда онытмас. Нәрсәдер мәңгелеккә üzülде. Ир белән ат арасындагы нисбәт җимерелде. Тормыш узак, бик узак мантымас. Җыр тынар, әкият яңгырамас. Табигатьтән мул бирелгән һәм иртә өлгергән зирәк ир акылы белән Кәбир шуны аңлады. Ир белән ат арасындагы бүгеннән башланган үзеклек тиз генә ялганмас. Һәр хәлдә 20нче гасырда ялган алмас. Бу үзеклек кешеләрне бик күп бәлаләргә китерер. Һәм Кәбир дә тормышының иң кискен мәлләрендә шушы мәсьәләнең уңай чишелешенә, аның никадәр зарур булуына кабат-кабат әйләнеп кайтыр.
Бугазына пычак салынгач кына үз күзләре белән күреп ышанды бит ул бамбук күзләренең үз күзләре сыман сөрмәле булуына. Бу күзләрдә инде бер качан шигәннәр дә, нәби, штапаннар да, кызыл күлмәкле Мәстүк тә, соры бүреләр дә чалынмас. Яктыны якты, караны кара итеп төйеп китеп барды ул җир йөзеннән. Үзе эчкән чишмәләрдән, хәтта үзе үстергән бәрәңге чәчкәләреннән уялды Кәбир. Аның яшисе килми иде. Ышкындыргыз мине, дип кычкырды яңадан, ян якка сугылып. Шишегез, югыйса! Нәрсә югыйса? Ябалак аның каршысына җикеренеп килде. Авызыннан кичә эчелгән аракының көйгән арыш исләре аңкыды. Нишләмәк буласың? Сафа тәминдар алыгыз тигешен. Ә мин моншын эшләргә бирми шабатажниклар. Ярар, диде һәр шагалдан юл ярган ярар Әхмәт, һәм килеп Харисны шишәдә башлады. Ябалак исә ак күз белән икәүләп Кәбирне бәйдән ычкындырдылар, һәм каравыл йортына өстери башладылар. Җирдән сөйрәлгән малай Ябалакның кулына тешләрен батырды. Бандит! Ябалак улап җибәрде. Малайларны кертеп яптылар, һәм өсләреннән бикләп куйдылар. Син әтәй белән инәй өчен миннән аласың, дип кычкырды Кәбир ишекне бикләтмәскә тырышып. Бамбук та безнең нәсел. Безне генә түгел, малыбыз нәселен дә кыртырга итәсең. Сайфуллиннан яклатыр өчен син аның сөяркәсенә инәйнең алка беләзекләрен сандыгыбыздан урладың. Әтәйнең үлемтек кәгазен йыртып ташладың. Мин барсын да беләм. Ишек ярыга аша күренгән Ябалакның күзләре аларып китте. Ул берәү окка телсез калды. Нәрсәдер мыгырданды ул танау астыннан. Күп беләсең, син әлегә уйланып келәттә утыр, яме? Аннан төрмәгә күчерербез. Һәм келәт ачкычын кесәсенә салып китеп барды. Якында гына сугымчыларга биргән буйрыгы яңгырады. Җәһәт кыланыгыз! Башы, туягы, ишәге фәләне үзегезгә. Харис пәрәвез яз сарган кичкенә тәрәзәгә капланып, елаудан кызарган күзләре белән сугымчыларны күзәтә башлады. Өлгөне бәлки алып ташлап та булыр иде, әмма уем алар сыярлык түгел иде шул. Тәмам күңеле төшкән Кәбир пычмактагы камыт өсләренә барып утырды да, учлары белән битен каплап тын калды. Ул карт атасының ак келәтеннән кара каравыл өенә әйләндерелгән каралтыда бик тә утыра иде. Сугымчылар сөйләшкән сүзләр бергә сыйык мыгырдан убылып кына саркыла. Харис ара-тирә аңлатма биреп бара. Атны туный башладылар. Өндәшмә, Харис! Бөкебаш хатын-кызларны куып китерде. Ишәге юарга ахырсы. Үзе абзарга кирип китте. Хәзер сәндерәгә менеп әзерләп куйган шишәсе белән махмырын төзәтәчәк һәм сәндерәдән җылакка әйләнеп төшәчәк. Сөйләнмәдим бит мин сиңа. Кәбир ишеккә атылды һәм бар көченә дөбердәтә башлады. Аңа Харис та кушылды. Юк, бер кемдә дә алар кайгысы юк иде. Ул яңадан урынына килде. Аның якты көнгә карарлык батырлыгы җитми иде. Харис тәрәзәсеннән аерылып, дусты янына килеп чүгәләде. Ул Кәбирне ничек кенәләр итеп тә юатырга белмәде. Кәбир яна урыннан торды. Аның бу зинданнан чыгасы килә иде. Тәрәзә кырына килде һәм Хариска тегәлде. Нишлибез, ахи? Чыгабыз, диде тегесе икеләнмичә. Чыгабыз да авылдан качабыз. Бу бик кызык иде. Бигрәк тә авылдан качу турындагы фикер. Кая качабыз соң, Харис? Шәһәргә?
Илдә шыпшыкта үлмәгәннәр түгелмесең? Без дә үлмәбез әле. Икәүбез бит. Ә ничек чыгабыз? Харис мич турбасына күрсәтте. Түшәмне куптарыйк. Оннан 4 як кыйбла. Кәбир дустының тапкырлыгына куанып, аның иңенә сугып куйды. Малайлар мич башына менеп, иңнәре белән бер юлы 2 тактаны күтәрә башлауга, кемнеңдер ишектә кыштырдаган тавышы шәйләнде. Алар пси саклыгы белән ишек катына килде. Кемдер йозак илгеч астына темир казык тыгарга азаплана иде. Икесе 2 ярыктан тышка карасалар, хушлар акыллары китте. Ул Харисның гарип абыйсы Заһир иде. Оскарак абый, оскарак, диде Харис абыйсына ярым пышылдап. Иңеңә куеп күтәрт. Заһир исә шактый уңышлы алымнар белән илгечне суыра башлады. Кичәнеп, соңгы омтылыш ясады һәм йозаклы илгеч тәмам суырылып чыгып, ишек тактасында зәңгелдәде. Иреккә чыккан тоткыннар коткаручыларын кочаклап алдылар. Җиткән чәчле, кабыгыннан арындырылган бәрәңге сыман аппак йөзле, зәңгәр күзле Заһир үзенең зур эшкә яраганлыгына чиксез куанып, елмая иде. Шәпченеп торган вакытлар да, кәйфләрдә булмаган малайлар сугымчылар янына ялтандылар. Ябалакның җикерүеннән булай да алҗыган, шуңа күрә вакытыннан алдарак килеп юарга шәк карта әзер булмагач, бер читтәрәк сөйләшеп торган хатыннар да мөкиббән китеп, бамбукның карынын актара башлаган сугымчылар да абайламый калды. Малайлар янәшәдәге чана табанлыклары өймә артына пыстылар. Аккүз Сафа белән Актык Тәминдар карыныннан нәрсәнедер айыра алмый азапланды. Һәм ниһаять айырып, бу капчыкка ашаган күкшел коңгырт нәмәстәкәйне шитән буендагы кышыткан арасына илтеп томырдылар. Малай әтнәке дөрес чамалаган, диде Сары Зариф. 4-5 айлык булыр. Ходаем үзең ярлыка, бамбук нәселенә кол салдым бит. Әллә туачак, әллә үләчәк иде ул. Ярар Әхмәт канлы пычагын байталның бурлы тиресенә сөртте. Без кушылганлыгына үтибез, рас. Шулай да күмәргә кирәк булыр, кордаш. Җан иясе бит. Йөрәк дигәчтә йөрәк булган икән байталда. Актык Тәминдар атның йөрәген суырып чыгарды. 10 кило булыр, әй. Ул тияккә асылган йөрәкне шитән казыгына алып куйды. Сиңа, Сафа, чалган кешегә, көнбагыш майында кыздырсаң үтергән була ул. Закускага, дип шаркылдап көлде Аккүз. Бергә авыз итәргә язсын. Ансы инде синнән тора. Булай да алсу йөрәк түбәгә менеп килгән кояшта тагын да алсурак булып күренә иде. Бу манзараның нәрсә белән тамамланачагын алдан әйтү мөмкин түгел иде. Аны абзар эченнән ишетелгән тавышлар бүлде. Әйдә, малай. Иң алдан Харис торып улакты. Аның артыннан Кәбир, аннан хатыннар, аннар гына сугымчылар килеп җитте. Абзарга килеп керсәләр, ни күзләр белән күрсеннәр, Ревкомиссия Сабирҗан абзыйлары ябалакның 2 кулын артка кайрып алып җиргә тезләндергән. Моннан соң ятимә хатыннар, ятим сабыйлар өстеннән көлмәм диген. Харис дөрес сиземләгән булып чыкты. Сәндерәдә баш төзәтеп өлгергән һәм шактый җылынып алган ябала хәзер чыннан да җылак Галләметтингә әверелгән иде. Көлмим, Шабирҗан туганкаем, көлмим. Иш тапкыр антит. Иш тапкыр антитам дип әйт. Антитам, антитам, антитам. Җир ашап антит. Җафалама, Шабирҗан туганкаем. Ничек ашыйм инде мин аны? Ашарсың. Башкаларга ашатасың бит. Я, кемгә әйтәләр? Җылак чын-чынлап җылый башлады.
Kızgan, Şabircan tuğan kayım, güldürme. Men bit şaniyeni jellep Ulakşa bizge nerşege, halık işin. Sabirjan abzay tiginin kulların tağında kayıra berip, başı bilen jir sürdüre başladı. Şamalap, Sabirjan, Akkuş Safa algarak çıktı. Uz üstüne köbürek alasın tөгілмені kayım. Siz uz işigizde bulunuz, dedi Sabirjan tınışkına. Başlangan iş, bitken iş. Yılaq ise unga kayırla, irinlerin jirden şitleştirge tırışaydı. Aşağı deyler sina! Kabir yıgırıp kildi hem yılaqның jilkesinden şakarıp, başın turga burdu. Oraqı ise bir kılıp turgan auzın jirge ordurdu. Aşağı! Soğumuşlar orunda taptandılar. Külmәгіз юқ işin kişi üstünden, dedi Gülsüm Tütey orağa aksılıp. Şınlap da saniye işin atның suyuluğu faydalarak tügülmini? Oranda ulgen at bilen oklanıp bulamini? Aşağıda kuyindi, Gallemettin, dedi işkirsiz bir katılık bilen Reyhan Jingi. Bir tapkır bu aşağından bir nesede bulmaz. Bir kim külmedi. İş külüden küpke arı ketken idi. Yılaq, mığırdanıp irinleri tişleri bilen qarmadı, hem başın köterdi. Onun avuzu, yüzü, şişingen küz qabaqları yeşkilt at tizegindeydi. Haşerat! Sabirjan abzilar yılaqını terip jiberdi, hem şitke tükürüp abzardan çıktı. Anda kıyaş tübege köterilip jitken idi. İnen bugün qaytaşaq Kabir, dedi Sabirjan abzisi. Qaygırma tuğan, mesxarege birme biz. Kabirnin Sabirjan abzi kayın kuşaqla balası kildi. Ama ul indi suğumşılarga көрсетme bireydi. Ketresine kadar kiletke tapşırası sababzi. Bu itni üs halkımızga aşatırga haqabız yok. Tamağından ötmez. Gerçe ul aç bulsa da. İtni ray üzek aşkanasına tapşıracakmız. Akkuş Safa işin nişindir yarar yar Ahmet cevap tuttu. Yarar Selimcan'ın kaş. Bizge ne? Ne kuşsalar şol bolar Selimcan'ın kaş. Sabirjan abzı aşığış adımlar bilen ihatadan çıkıp gitti. Kütmegende Kabir'nin kuz aldına atqatlangan kızıl külmekli kız peyda buldu. Zihninden indidir kıyaş kabındı. Tügerek sızıp sündü. Niyet ülgürgen idi. Ul suğumşılarga tabatladı. Yok indi Safa abzı kayım. Bambukның yüreği sizge zakuskıga yaramaz. İşigiz ağırtıp kuyuğu var, dedi ul. Bambukның yüreği bizge kala. Şanışlı adımlar bilen barıp, kan sırap tırgan yürekni qazıqtan düşürdü. Küteriş Haris! Tiyekne nişik jitti şulay uçmarlap, olar kapkaga yöneldiler. Akkuş Safa arba tertesini alıp, artlarından taşlandı. Amma malaylar avul içine taba jildireler idindi. Bambukның Kabir bilen Haris ortasındağı eli suunup da bitmegen yüreği, Düşlükteki kıyaş kızığında Musa babay abzarındağı fanar sıman kızarıp, hem iş yağından altın ışkınlar kıyılaydı. Avuldan bir şakırım şamasında nak Kırgız yolu üstünde yatkan izge imamga yöneldiler olar. Bik de burungu, bik de tarihi imandiler anı. Yapayalanda bir yalgızı gün ite. Ana nişe yaş ikenligin aksakallar da bilmey. Yanına basıp karasam, ondan sabır usulü boyları körüngендeydi. Atalarının soğuş yolları şuşundan başlangan. Lakin şit yat yalanlarda tamamlangan. Menahlar
изге имән янына килеп тә җиттеләр. Аның чатыр сыман киң ябалдашы астындагы күләгәгә кереп, очлы ташлар ярдәмендә һәм тырнак итләрен йырта-йырта тыгыз туфракны чыкый башладылар. Йөрәк өчен кабер иде бу. Бамбук йөрәк өчен. Одашкан җил имән яфракларын шыбырдатып алды. Ниһаять, кабер дә әзер булды. Ике ятим, ике дус, 4 куллап бамбукның ут булып янган йөрәген кабергә төшерде. Аларның куллары да ялкында иде. Эндәшми, тынмый гына туфрак куя башладылар. Йөрәк күмелә барган сайын Кәбирнең соры бүрене, кан күрәзә кошын, Нәстүкне, Штапан дәдәйне, Нәби абзыйсын, инәсен, тагын да әллә кемнәрне күрәсе, аларның барсында ат җеназасына чакырасы килде. Бу тойгы көчәйгәннән көчәя барды. Кабер алдында бер мизгел тын торганнан соң, алар ябалдаш күләгәсеннән кояшка чыктылар. Арыш басуы дулкынлана, һавада сусыл арыш җимшәне исе аңкыйды. Кеше мазар күренмиме дип Кәбир артына борылып карады. Кыргыз юлыннан кулына төенчек тоткан бер шәүлә тирбәлә иде. Үз сөяген рәшә аша төсмерләп, малай каршы йөгерде. Ул әлбәттә аның әнисе иде. Сез язучы Айдар Хәлимнең «Өч аяклы ат» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тыңладыгыз. Әсәр күренекләр тиз Ирек Бахман укуында яңгырады. Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.